Бер кадак та юк, чөнки моны үзем без контрольдә үзем тотып эшләттем. Менә бу бинасында бер кадак та юк. Менә түбә калайларын да без аны ничек итеп ясадык? Теге атлама дип әйтәләр, калай инде ясаганда ул инде кадак белән бәрелеп куела или саморезга куялар. Ә без алай эшләмәдек, без обрешетканы тишеп астан чыгардык. Шуңа күрә анда кадак кулланылмый. Безнең түбәдә дә, түбә такталарында да. Ну, монда тәрәзләре менә косяклар бар бит инде. Ул элек-электән анда беркайчан да куелмады кадак, анда бер нәрсә кадакланмый. Рамнарда бернинди кадак та юк. Ишекләрдә бернинди, ишек косякларында бернинди кадак юк. Түбә, түбәләрдә юк инде монда менә бу матчага куялар, анда гомердә дә кадак кадакламыйлар. Бу безнең чөй такталарны тигезләр өчен була. И такталар уйнамаска. Аны менә монда тишекләр тиштек. Монда хәзер кугабыз. Так, туры китерәбез. Авырлыгы әллә ни юк, түземлек кирәк. Бу эшне башлаганда олылар да күрсәттеләр, үзебез дә уйладык. Беренче уйлап, куеп карыйсың, ясап карыйсың. Аннары яңадан үзе чынлап торып тотынасың. Без 100 ел элек татар авыллары нинди булган, шуны күрсәтергә телибез. Без инде уйлый башладык, нинди проектны эзләргә. Нияз Халитов дигән безнең архитектор бар, это мәрхүм булды инде ул. Безнең архивтан табып китерде миңа шундый, 2013 елда миңа бирде ул, аның миндә альбомы бар. Анда 17 гасыр дип язылган инде шул эскизный проектта. Ник кадаксыз төзергә булдык? Э, чөнки э, менә Иван Грозный басып алганнан соң э, татарларны бит инде татар авылларында тимерче эшләргә рөхсәт ителмәгән. Ана тимерче ни өчен? Ул бит инде бөтен әйтәләр, теге корал бу эшләмәсеннәр өчен, яңадан инде теге күтәрелмәсен өченнәр татарлар яңадан сугышырга ирекләре булмасын өчен. Аннары ул бит әле менә тимерче булмау, ул бит әле татарларга ниндидер йогынты ясаган нәрсәсе белән, беренчедән бит инде агач белән эшләргә күп туры килгән. Шуннардан соң инде күбесе безнең татарларда полотниклар, столярлар күбәеп киткән. Алар бик каты әйбәт нидән агачтан әйбер ясый башлаганнар. Менә 17 гасырга караган мәчет хәзерге мәчетләрдән нәрсәсе белән аерыла? Күбесе шундый сорау бирә. Беренчедән мин шуны әйтәм, менә без бит намаз укыганда кыйбла ягына таба карап укыйбыз шулай бит. Кыйбла ягында мәчетләрдә 17 гасырда төзелгән мәчетләрдә тәрәзә булмаган. Менә безнең дә тәрәзә юк. Ни өчен тәрәзә булмаган? Намаз укында укыганда, чтобы инде берсе дә комачауламасын өчен. Теге анда бит бу кеше дә үтеп китәргә булдыра, хайван да үтеп китәргә булдыра. Шуңа күрә инде анда бит инде намаз укыганда син э, Ходай белән бергә-бер калырга тиеш. Шундый. Шуңа күрә ул якта тәрәзә юк. Беренче шуның белән. Икенчедән аерыла шуның белән хәзерге заманда, хәзерге вакытта э, манараны теге менә бу матчадан өстәрәк бер-икене бурап куялар да инде, әмма аның өстенә җыялар манараны. Ә безнеке алай түгел. Безнең менә фундаменттан тотынып, манара астында фундамент, безнең бик бик көчле фундамент ясадык. Безнең дә манара менә шул фундаментта утыра. Әгәр дә безнең менә бу бинасын сүтеп алсак та, безнең манара утырып калачак. Менә шундый бу. Менә шулай итеп ясаганнар. Бер кадаксыз ясаган мәчетләр Россиядә юк, бу Россиядә беренче тапкыр ясыйбыз. Юк, мәчеттә бернинди дәүләтнең катнашы юк. Туганнар, дуслар, инде бер дә менә безнең телебезгә, динебезгә, гореф-гадәтләребезгә битараф булмаган кешеләр бөтенесе бурычлы дип әйтәм. Шуңа күрә бу мәчет инде Бөтен кешенең теге җыелып төзелгән мәчет бу. Бер кешенең акчасына төзелгән мәчет түгел. Исаково дигән авыл, инде Исәк татарча дип әйтәбез, Исәк авылы. Татар авылы булган дип әйтәләр инде теге. Э, аннары бит инде э, Явыз Иван басып алганнан соң татарларга теге су буена, урман буена, олы юллар янында яшәргә ярамагач, моннан татарлар күчеп киткәннәр. Һәм инде хәзер урыс авылы санала. Монда инде чиркәү дә бар. Чиркәүне дә әле әйтәләр инде менә Урыслар үзе әйтәләр, 1637 елда керәшен татары төзегән дип әйтәләр Исхак. Шул ана Чугунгази Исак булган ахры, шуннан Исак авылы калган, менә шундый диләр бар инде. Ни өчен монда? Э, беренчедән инде монда бик күп кешеләр йөри, аннарын инде янәшәдә бит инде 11 километр Зия утравы. Шуңа якынрак инде, әгәр дә остров Грасвештан, например, күрсәтсәләр инде, урыслар үзләренең мәдәниятен без инде монда татарлар ничек яшәгән, бу татар авылы музее булгач инде без шул 100 ел элек татарлар ничек яшәгәнне күрсәтсәк, э, матуррак, күңеллерәк була дип уйладык.